Dostlar, sizning bir og'izga chipsi ham mороженое bilan oshirgan kishini ko'rganingiz bormi? Mana men shunday kishi. Mana ko'rasiz. Bir qo'lim bilan chips oshim. Ikkinchi qo'lda mороженое qabam. Hozir siz o'yarsiz endi. Bunday kishi deymi? Yo'q. Bunday odamga borishga meni ilhomlantirdi. Bugungi Ozon forum. Shunga ko'ra bu ayberdan biz boshladik, lekin forumning nishik boshlanganini hozir men sizga reportajda ko'rsataman. Siz qaray turasiz, men oshib turaman. Давайте менә башлана Ozon forum. Менә шушы стадион, bu stadion Moskvadagi eng zo'r stadionlarning birisi, VTB Arena deb атала. Һәм әнә тегендә турникетлар. Былай башланган форум 11-дә башланды. Бераз соңарып килдек. Шуңа күрә менә узган елны бик зур чират иде менә монда. Хәзер күрсәтәм. Турникетларда. Хәзер чират юк, чөнки соңрак килинде, ләкин барыбер безгә дигән ризык калачак, булачак, ашалачак. Шуңа күрә бердә борчылмагыз. Әйдәгез, хәзер турникетлар янына үтәбез. Менә бирделәр бейджик. Күрәсезме, монда язылган исем, фамилия, ничәнче урын, ничәнче рәт. Менә монда бик күп регистрация үткәрә торган кешеләр. Әнә тегендә дә шактый. Шулай итеп, хәзер керәбез менә бу бик зур ВТБ аренага. Хәзер урынны табабыз һәм керәбез. Бу ничәнче безнең сектор? Сектор А307 дигән. Монда төрле компанияларның төрле кызыклы фотозоналары урнаштырылган. Менә бу ВКонтактены карагыз. Менә ВКонтактеда чек. Анда бар гамак. Менә шушы гамакка барып утырып күрсәтергә дә кирәк. Менә монда бер кыз җәелеп утырган әле башта. Шуңа күрә хәзер фотога төшеп куйсын да, аннан соң итәрбез, барып утырырбыз. Ниһаять, менә бушады бу гамак. Менә карагыз. Бу ой. Рәхәт икән утыру. Менә карагыз, монда ой. Җәелеп утырырга була. Менә бар да әйбәт, но беләсезме, җайлы түгел тегендә монда күрәсезме, артта ни бар? Спинка, шуңа күрә былай гына тегендә монда шайкалып утырмыйсың. Непрактично дип әйтикмесең. Менә безнең Алексей кемләндер сөйләшә әнә. Бик акыллы кеше белән. Минем артымда бик зур чират, әйме? Мин аптырап киттем, әйтем, ашауга микән бу? Чираттагы ахырдагы кешеләрдән сорадым, мин әйтәм, нәрсәгә сез чират торасыз соң ди. Алай да без белмибез ди. Фотога төшәргә ахырсы. Ягъни кешеләр хәтта нәрсәгә чират торган да белми. Чират бар икән, димәк, монда яхшы әйбер. Ә мин һаман беләсез нәрсә эзлим? Ашау эзлим. Кайда микән ашау? Әнә тегендәге кызлар чипс ашап утыра, димәк, кайдыр чипсы булырга тиеш. Излибез. Менә килеп җиттек чипс өлешенә. Карагыз ала. Бик күп. А туда и разные, да, все? Вроде одинаковые. Одинаковые? Нет. С сыром и травами. У вас все. С солью. А это что такое? Тоже что-то. Так. Ну, с томатом и паприкой. Яндырадыр инде ул, әйме? Ну, менә күрәсез, менә күпме? Чипсы бик күп монда. Хәзер карык тагын нәрсә бар. Менә бар монда мороженое. Шулай кайсысын телисең, шуны алырга була. Леш, китә. Менә алабыз. Әйдәбез. Әйе, бу фруктовый лед битәмсез. Монсы да фруктовый лед. С ароматом арбуза дигән. Ты мороженое не будешь? Вон там. Я взял. Менә карагыз, чипсы с томатом и паприкой дигән. Хәзер сезнең өчен дегустация үткәреп калыйм. Бу шулай Озонның үзе чыгара торган менә чипслары. Тәмле микән, юк микән? Тәмле. Миңа ошый. Әле менә шушындый фруктовый лед дигән туңдырмасы бар. Ароматым арбузы. Ләкин инде икесен бергә кушып сөйләмим, яме. Башта хәзер ашык чипсыны, аннан соң моңа әйләнеп кайтырбыз. Дуслар, күз алдына китерәсезме? Ашап та бетердем. Менә әз генә калды. Хәзер менә карагыз. Куллар пычрап, буялып бетте. Шуңа күрә хәзер барып, аймда кофе да бар. Менә карагыз монда. Фотозона шикелле әйбер бар. Менә бу
Жүнсіз малай, әне фотоға түсіріп тұрабыз. Екінші жүнсіз малай қазір бәдірәпке қол юарға бара. Амында туңдырма кетірділер, қарағыз, туп тулы. Һәм менә шушындай туңдырма тутырылган суыткычлар бу зур территорияда бик күп. Әнә халык та чыга башлады. Бу нәкъ менә халык чыкканга тутыра башладылар да инде, чөнки халык ач чыкты. Инде хәзер тәнәфес. Да. Һәм без хәзер сәяхәтебезне дәвам итәбез. Мин сезгә моңа чаклы күрсәткән бөтен әйберләр ул астагы катта иде. Монда әле тагын бер кат бар. Менә моның өчен хәзер эскалатор белән менәбез. Анда да без бит инде килгән монда эшләргә. Менә монда күрәсезме 307-нче зона аша керәсе трибуналарга. Ләкин әле һаман эшләгән юк, һаман менә кеше карыйбыз, ризык карыйбыз. Монда да ризык күптер инде ул. Хәзер карыйбыз инспекция белән. Әйе, менә китерделәр. О, менә бу әйберне ашаган юк иде әле. Карагыз. Смотрите. Чипсы нори в оливковом масле. Сезнең монда менә тагын бер яңалык. Хәзер ашап карыйбыз минем. Бу чипсы нори в оливковом масле ашаган юк. Башта исенә карыйбыз, кара. Исе юк. Менә моның кичкенә генә савыты бар. Бу беләсезме, кышкы кыяфәте белән ошаган әби алмадан как ясый иде. Менә шушы киселгән какка ошаган формасы. Ошол кайы нәзик, менә карагыз. Менә ни шикелле, кагаз бите шикелле. Тәмен инде дисәгез, нәрсәгә охшаган дип әйтә алмыйм. Бераз охшаган роллыга, ания. Ну булай мин моны мәсәлән кибеттән алмасын. Ләкин булай кызык өчен менә сезгә күрсәтергә ярый. Күрәсезме инде ул? Үтә күренмәле. Хәзер. Ну, җәмәгать, моның белән һәрхәлдә тамак туймаячак. Шуңа күрә, ну менә сез хәзер беләсез, норидан ясалган чипсының нинди икәнлеген. Монда бит язылган иде. Оливковое масло. Оливковое маслоның татарчасы була зәйтүн майы. Һәм бик күп монда шундый салынган. Менә мин хәтта карагыз, кулларым ялтырап тора. Күренәме икән, юкмы икән? Шуңа күрә билгеле, әгәр дә май булмаса, моны ашарлык та булмас иде. Монда әле бар. Шактый. Мине әби өйрәтә иде, бүтән нәрсәне балчыгына кадәр ашап бетерергә кирәк дип. Шуңа күрә әбинең менә шушы әйткән сүзләрен искә төшереп, моны ашап бетермичә булмас. Ниһаять, менә 307 үзебезнең, ой, дөрес. Менә без кирдек. В первую очередь учиться и спрашивать совета. Я об этом говорила, но повторю еще раз. И еще один лайфхак. Разговаривайте со своими сотрудниками на русском языке. Очень часто у нас приходит предприниматель, который прошел 50 обучений и начинает с сотрудниками говорить, сколько SKU мы выпустили и так далее, и так далее. Удалили собственное производство, а обороты бизнеса выросли до десятков миллионов рублей в год. Помимо пошива одежды, она занимается общественной деятельностью и поддерживает мам особенных детей. Чыктык менә шушындай зур залдан. Чыгыш ясады. Монда чакыралар, Озонда эшләүче иң уңышлы эшкуарларны. Шул исәптән хатын-кызлар да булды. Һәм чыгыш ясадык Казаннан Далия Гайнанова дигән ханым. Шунысы кызык, ул сөйләде үзенең уңыш сырын. Ул заманында эшләгән булган уборщица булып, җыештыручы булып, югары судта аның 2 баласы бар. Бер баласы ДЦП, ягъни гомерлеккә урын өстендә ята торган бала. Һәм менә шушы Далия исемле кыз тормышның төбеннән күтәрелеп, менә ДЦП, ягъни инде особенный балалар диләр. Менә шушындай особенный балалар өчен киемнәр, ниндидер әйберләр эшли башлаган. Һәм менә шушы эше белән күтәрелеп китеп, ул хәзер бик тә зур эшкуарга әйләнгән һәм аның оборотлары миллионнар белән исәпләнә. Шуңа күрә дөресен менә бу мотивация бирә торган шундый чыгыш. Һәм мондагы кешеләр берсе дә очраклы түгел. Монда барысы да шул максат куеп эшләүчеләр, акча эшлим дип эшләүчеләр, һәм билгеле инде халыкка файда китерәм дип эшләүчеләр. Барабыз шулай әйме? Һәм менә монда килеп чыкты бер хатын-кыз.
Аның аркасында QR код. Кызыгаймы? Sizin bunday g'ashab aybirini ko'rgan bormi? Kishining orqasida QR kod. Mana shu кофе, чай, su. Ham mana bunda bor shunday мороженое, to'ndirma. Qo'ysin. Mana buni olgan edi hali. Пойдем. Mana shu aybilarni olamiz da ham to'yamiz. Bunda ko'rasizmi? Chipslar hali yota. 15 ming kishi bo'lsa da, baribir nechikdir hamon zapaslarni to'llandiralar. Shunday biranlik, bunda kishilar paketlab tashlaydi aybilarni. Men bilasizmi narsa esga tushdi. Qozon Expo'da o'tkazilgan respublika ko'lam iftar. Mening o'zimning manda bo'lganim yo'q. Lekin söyleganlari bor, xalqning paketlab tashib o'tirdi. Ana mening ortaga kishilar, mana shulay qo'llarini da tutganlar, paketlab da chiqaralar izotni. Biranlar. Azon forum bilan sog'lashamiz, xo'shlashamiz. VTB arenaga da sog' bo'l deymiz. Tege biranlardan, нет. Да. QR kodni skanировать etdilar. Bizning mana shu aybir bilan boshqalar kirmasin uchun. Mana hozir bunda vertushkalar bor. Shu vertushkalar osha chiqarga kerak. Bunda da kishilar bek ko'p. Qo'rqinchsizlik choralari bek yaxshi bunda. Qaralgan, o'talgan. Mana shulay biram gina o'tib bo'ladi. Опа. Bo'ldi chiqdik. Biz ilikda. Jurnalist bo'lib ishlaganda mana bunday beyjiklarni ko'p beralar edi. Bir qaraganda kimdir ularni saqlaymi? Agarda sening yuzlagan bo'lsa, mana narsa uchun saqlarga. Mana hozir so'rov tushdi. Mana bu motor beyjikni nishlatirga. Shu birga tashlargami? Uyga qaytirib birer qo'ya saqlargami? Uni saqlab nishlaysan endi sen ani. Yeysa sizning o'zingizning balki variantlaringiz bordir. Nishlatirdigingiz mening o'rinda yozig'iz alaymi? E'tiboringiz uchun do'stlar, bek zo'r rahmat. Like'lar qo'yarga unutmag'ingiz. Kommentariyalar yozargaymi? Sizning aktivlik kerak bizga.